Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hürmetli huzur TV тамашачылары. Эфирда Имам Насыйри тапшыруы сездән килеп ирешкән сорауларга шушы студиябызда хөрмәтле укытучыларыбыз, имамнарыбыз, остазларыбыз белән җавап таба торган тапшыру. Әгәр дә андый сораулар калган булса, әлбәттә аларны экранда күргән адреска юллый аласыз. Иншалла, аларның барысын да төкми-чәчми ирештеребез. Инде бүгенге тапшыруга килгәндә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүген бездә кунакта яраткан хәзрәтебез, яшь килә торган хәзрәтебез, Казаныбызның Мөхәммәдия мәдрәсәсенең директорының урынбасары, беренче урынбасары һәм инде гаилә мәчетенең имам-хатибы. Бигрәк тә менә шушы безнең бүген темаларга туры килә торган мәчетнең дип әйтик инде гаилә сораулары җыелды. Имам-хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин. Рөстәм хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Сезне монда күрергә бик шатбыз. Инде иншалла Аллаһ Тәгалә тел ачкычлар биреп, сезнең белән берлектә шушы сорауларга җавап табып, безгә дә инде тамашачыларыбызга да файдалы тапшыру ясарга насыйп булса иде. Амин. Хәзрәт, сораулар бүген бик зур, бик күләмле, шуңа күрә инде иншалла бисмилла итеп башлап җибәрәбез. Булачак тормыш иптәшеңне сайлаганда, сиңа булачак ярыңны йөрәгең әйтер дип әйтергә яраталар. Ягъни йөрәгең күрер. Диндә йөрәк әйтү дигән нәрсә бармы? Ничек итеп сөйгән ярыңны сайлаганда моңа ирешергә була, һәм ничек итеп табырга була? Гомумән, йөрәк дип әйткәч, әлбәттә ул күңелгә туры килә торган, мәсәлән, җегетләр Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә бит, алар ди ин беренче матурлыкка карыйлар, алар ди нәселгә карыйлар, ләкин Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә ди, аның диненә, тақвалыгына карарга кирәк. Шуңа күрә кайчан иратның йөрәге нинди матур дип әйтү, ул бик дөрес булмас. Чөнки Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, аның дин якларын, әдәп, ахлакларын, тәрбияләрен карагыз. Кызларыбыз, әлбәттә, кызларыбыз да нәкъ шулай ук, мәсәлән, безгә динебезгә кайбер вакыт танкит әйтәләр, менә сез көчләп кызларыгызны бирәсез, сез алардан рөхсәт сорамыйсыз дип, бу ялган. Чөнки әгәр дә кыз бала мин риза түгел дисә, никах дөрес булмый. Алла Тәгалә сакласын, шуңа күрә менә кызларга да шушы булачак ире күңелгә туры килсен. Менә элек бит бер-берсен күрмәделәр. Ну ничек элек тә нәкъ шундый кешеләр иде, нәкъ шундый җегетләр, кызларыбыз иде. Ничек алар инде бер-берсен күрмәсеннәр, качып булса да бер-берсен күрделәр. Алар шуңа күрә күңелгә туры һәм күзләр белән яратып, йөрәк белән яратып, ул әлбәттә булырга тиеш. Без яратабыз әйтергә диндә мәхәббәт юк, ярату юк. Ничек инде ул әгәр дә ярату булмаса, мәхәббәт булмаса, ничек гаиләне карап була? Хәзрәт, менә мин сайладым, менә йөрәктә бер нәрсә юк бит әле, ничек нәрсәләр? Әлбәттә, бәлки баштан булмаска мөмкин никахларга хәтле, ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля аннары йөрәккә мәхәббәтен салыр. Шуңа күрә күңел әйтер, йөрәк әйтер дигән сүз, ул гомумән күңелгә туры килергә тиеш, сезгә ошарга тиеш. Әгәр дә юк, менә әти, әни әйтте инде, яра сабыр итәрмен, төзәрмен. Әлбәттә, шундый гаиләләр бар, аннары алар да бик бәхетле булып яшиләр, ләкин менә әгәр дә ул сезгә ошамый икән, сез әтиегезгә әйтегез, әтием, бу җегет яхшы, әдәпле, тәртипле, намуслы, Куръанны яттан белә, бөтенесе яхшы, но күңелгә туры килми. Әтиегез сезне ярата, әлбәттә, әтиегез сез яратмаган, күңелгә туры килмәгән кешегә сезне кияүгә бирмәс. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә тел биргән, колаклар биргән, сөйләшегез. Кайбер кызларыбыз бит уялып, ярар, әти әйтә инде дип, әти яхшырак белә, әти яхшырак белә, ләкин әти сезнең күңелгә керә алмый. Бу җегет сезгә туры килә микән, юк микән? Ул фақат Аллаһ Тәгаләдән сорый, я Раббым, хәерле бәндә булсын. Ул сезне яраткач, төрле җегетләрне карап менә бусы туры киләдер дип, ләкин аннары Аллаһ субханаһу ва тааля тормыш белән күрсәтә, туры килә микән, юк микән? Шуңа күрә Раббыбыз субханаһу ва тааля күңелгә салсын. Раббыбыз субханаһу ва тааля әти-әниләргә дә күңелгә салсын. Яшьләребез дә өйләнсеннәр, яшьләребезнең дә никахлары булсыннар, һәм яшьләребез шушы булган никахларын сакласыннар. Әмин шулай булсын, инде хәзрәт, ничек кенә булмасын, шундый тема инде ул никах мәсьәләсе, гаилә мәсьәләсе, бигрәк тә никахка кадәр булган менә шушы пар табу мәсьәләсе, авыр ситуация бит бу көндә күпме кешеләрнең килеп, инде менә таба алмыйм, сөйгән ярымны таба алмыйм. Сез әйтмәкче, бәлки теге сөйгән ярны эзләргә кирәк түгел, бәлки ул сөя торган яр булыр, никахтан соң теге сөя башларсыз бер-берегезне дип әйтик инде. Шуңа күрә нинди киңәшләр биреп була менә шундый кешеләргә? Ничек табып була? Һәм әйтәләр бит ислам галимнәре, хатын-кыз инде
кияүгә чыкканчы булачак ирен ярата ала дип. Ләкин ират әле өйләнгәнче үзенең хатынын дип әйтик инде, булачак хатынын ярата алмый. Менә ул ягы да бар. Ягъни хатын кыз чыннан да ничектер күреп, аның кешене күреп, инде аңа ничектер гашыйк ярата ала башлый. Мәсәлән, моңа безнең Хадиша радиллаһу анха инде мисал булып тора. Ул үзе пәйгамбәрбезгә җибәрде бит инде яучылар. Киресенчә пәйгамбәрбез түгел, Хадиша анабыз дип әйтик инде. Шуңа күрә менә хөрмәтле хатын кызларыбыз кияүгә чыккан вакытта нәрсә эшли ала. Хөрмәтле егетләребез инде әле 30 тулып киткән, 35 тулып киткән, ләкин әле дә менә булмый бит хәзрәт дип әйтүчеләр бик күп. Аларга нинди киңәш биреп була? Ин беренчедән Раббыбыз Алладан сорыйк. Чөнки безгә тәкъдирне язучы, безгә пар бирүче Раббыбыз Алла. Без бит әзрәк материалистик булып үзебез сайлыйбыз, карыйбыз, ничек микән, зарплатасы бармы, кай яши, бизнесы бармы икән, без теге үзебезчә карыйбыз. Ләкин аны киләчәкне беребез дә белми, фақат Раббыбыз Субханаһу ва Тааля. Шуңа күрә менә төнге намазларда торып, тәһәҗҗүд, кыямул лейл намазларында, бәлки гомрәләргә, Мәккәләргә барып, я Раббым, хәерле бәндәне бир дип. Чөнки кайсы хәерле, кайсы хәерсез белмибез. Икенчедән, күбрәк әти-әниләребезгә ышанырга. Менә әти-әниләргә ышанып, кызым, әйе бу җегет яхшы бит, кара әле анарга дигәч, әзрәк карап торыгыз. Бәлки әти-әни дөрес әйтәдер. Чөнки әти-әни ул гомерне яшәгән һәм әти-әни үз баласына бер кашанда зыянлы, бер кашанда начар әйберне әйтмәсләр. Алар үз бала өчен гомерне бирергә әзерләр. Шуңа күрә менә кайбер яшьләребез, "Йо, әти-әни белми нәрсә алар анда". Менә әти-әни сезне белә. Әти-әни менә шушы яшь кызмы ул, җигетме ул, аны үстергән, ашаткан, кулда йөрткән, памперсны алыштырган, гафу, ул аны белә. Малае нинди, кызы нинди. Һәм шунда әгәр дә ки менә уже пар тапкан вакытта әтигез, әвәнигез әйтә, кызым, тан ныграк каралы, бәлки ул сиңа туры килмидер. Менә әти-әни дә курка бит. Менә хәзер сез дөрес әйттегез, бу бик начар статистика, кашан яшьләребез 30дан өстә әле өйләнмәгән, кияүгә чыкмаган. Аннары менә ул ничек балага уссын. Ярар, әле вакыты буенча бер баланы таба ала, икенче баланы уже нәрсәләр вакыт җитмәскә мөмкин. Чөнки физиологик ширләр, башка әйберләр булырга мөмкин. Менә шунда һәр нәрсә үз вакытында булсын. Шуңа күрә әти-әниләргә дә әзрәк колакларын борырга кирәктер. Әгәр дә кызыгыз, улыгыз өйләнәм дия икән, сез ярдәм итәргә тырышык. Улым, әле бит әле торырга урыныңда юк. Улым, әйдә әле баштан ипотека алыйк тагын нәрсәдер. Ул кызыгыз, әйдә кызым, әле сиңа квартираны булдырыйк. Әйдә әле син яхшы гына карьерный рост синдә булсын дип. Ул менә шушы кыз балагыз бит, әгәр дә аның торырга урын бар икән, яхшы гына зарплатасы бар икән, ул үзе генә торырга өйрәнгән. Носки ташлый торган кеше нәрсә инде ул. Кирәк мәлбәт менә шуңа күрә аны әти-әниләр сез карагыз, вакытында чыгам дигәч бирегез. Фатихаларыгызны бирегез, ярдәм итегез. Һәм вакытында алам дисә, нәкъ шулай ярдәм итегез. Чөнки Аллаһның рәхмәте белән Аллаһ Субханаһу ва Тааля парны бирүче. Аллаһ Субханаһу ва Тааля ризыкны бирүче. Алла бит ашыктан ашык Коръәни китабында әйтә, шайтан сезне куркытыр ди ашлык белән, ләкин ул бирми, мин бирәм ди Раббыбыз Алла. Шуңа күрә һәр нәрсә Алладан, Аллаһка тәвәккәл кылып, гаиләне карагыз. Әйе, менә бәлки сез тыңлый торган хәзрәтегез бар, аны белән сөйләшеп, хәзрәт менә җигет ничек микән, нәрсә микән, бәлки ул беләдер, аны әти-әниләрегез белән сөйләшеп, дөрес килә икән итегез. Менә шул ук без бит гаилә мәчетенең имамы булгач, без елда шәҗәрә бәйгесен уздырабыз. Ниятебез нинди? Чөнки элек теге бергә бер җирдә торгач, бөтен әби бабайларын белә иделәр. Менә шунда да аның шәҗәрәсен карагыз. Кем ничек туры килә микән, юк микән? Хәтта шул ук теге группа крови дип әйтәбез бит. Аларында карап алыгыз. Шунда бөтенесе туры килә икән, бисмилла әйтеп, тәвәккәл кылып никахлагыз. Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә бит, нәрсә шушы социаль, кемдер байрак, кемдер мискенрәк, аны да карагыз. Кем кайсы нәселдән чыккан, аны карагыз. Бөтенесе тигез булсын. Шунда Алла бирсә, Алла Тәала бәрәкәтендә онашында бирәчәк. Хәзрәт, бу темага баткан сайын батасы килә, ләкин шулай да. Мәсәлән, бар егетләр, алар инде әйтәләр, менә мин әле бүгенге көндә 3 кыз белән язышам. Теге карыйм, менә кайсы әйбәтрәк икән, кайсы күңелгә туры килер икән.
Иманды егетләргә нәсәп итеп була. Дин ягыннан әгәр дә карасак, сайлаганда кызларга рөхсәт ителә, берничә җегеттән сайларга. Кемдер безне карагач, хәзрәт, ничек инде кызларга? Менә чөнки кыз бала ул чыгачак кияүгә һәм аның ире иншалла бердән-бер булыр. Әмма башка ире булмас. Җегеткә әгәр дә ул таныша икән, аралаша икән, бер кыз белән генә рөхсәт ителә. Чөнки аннары аның тан мөмкинлекләре булырга мөмкин. Ләкин менә кыз бала берничә җегет белән һәм сайлый ала, җегет бер кыз белән генә һәм шуннан әгәр дә туры килми икән, күзенә карап, сау икенчесен карый тикшерә, менә шул по порядку барырга рөхсәт ителә. Ләкин менә ул бит Җәлил хәзрәтебезнең матур сүзе бар, теге бәрәңге шикелле, менә бер капчыкны ачасың, икенче капчыкны, өченче капчыкны ачасың, бөтен җирдә бәрәңге бер төрле. Нәк шулай ук Аллаһ субханаһу ва тааля безне дә бер төрле яраткан. Кемдер әзрәк матуррак, кемдер агырак, кемдер карарак, кемнеңдер күзләре шундый мондай. Ләкин гомумән Аллаһ тааля ирләрне ир итеп яраткан, кызларны кыз итеп яраткан. Шул ук җылаумы, ачуланумы, нәрсәме, ул бөтенесе тигез булачак. Каралы бу ачулана икән, нитә икән, менә шуны карагыз әлбәттә. Ләкин Аллаһ тааля бөтен кызларны тигез итеп яратты, җегетләрне дә тигез итеп яратты. Бусы яхшырак, тегесе начаррак дип әйтеп булмый, илля мәгәр нәрсә Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, дин, тақвалык, һәм ихласлык, менә ул әлбәттә сезгә күрсәтер кайсы яхшырак, кайсы начаррак. Менә инде мәчет турында сүз чыкты. Мәсәлән, шуннан да гаилә курганда ир-атлар ул кыз яшәгән авылга барып имам белән сөйләшә аламы һәм шулай ук мәсәлән инде бу кияүгә чыгачак кызның әти-әнисе шулай ук бу ир-атның авылына барып имамнан сораша аламы һәм монда инде икенче сорау туа, ни кызганыч бу көндә җәмәгать намазына аз йөри кеше башлады. Я естүгә инде теге ярай инде җоклый лучше иде генә тизен укыйм якәндә әйдә умыткана турап җиттән генә ваза тизен әтеп укыйбыз. Бу вакытта инде имам әлбәттә теге белмәскә дә мөмкин ул кешене, чөнки йөрми бит ул анда. Ләкин шулай да менә әгәр дә имамнарыбыздан шулай сорау булса, ул ничегрәк? Гомумән, әлбәттә мәгълүматны җыярга кирәк. Имамнан сорарга, менә мәсәлән, шул кызның авылына барып, хәзрәт ничек микән, әти-әниләре, әби бабайлары, чөнки барыбер хәзрәтләр хәзер яшьрәк булса да, алар кем кайсы нәселдән бөтенесен беләләр, һәм авыллар бик зур булмаса, әлбәттә аны белергә мөмкиннәр. Шул хәзрәттән сорагыз. Хәтта Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә бит күрше хакы турында, күршедән сорагыз. Әмма хәзер бит социаль ширкәтләр бар. Ачыгыз, карагыз, ничек нәрсә, кемгә язылган, кемне тыңлый, кемне карый, ул гомумән безне күрсәтә бит. Безне күрсәтә. Шуңа күрә менә шуны мәгълүмат кызда, җегеттә мәгълүматны җыя алыр. Чөнки анарга бергә гомер буе булырга пар сайлагач бергә иншалла бу дөньяда да ахиратта да булырга насыйп итсен. Әлбәттә Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәллямнең хадис шәрифләре бар, бер-бергездән арттан тыңлап, карап йөрмәгез дигән, ләкин менә парны сайлаганда нитеп була. Хәтта бәлки гафу җегетнең дуслары бардыр. Ничек микән ул футбол уйныймы, юкмы, йөриме, нәрсә, мунчаларга йөриме. Әкрен мәгълүматны җыярга була. Шул кызның дус кызларыннан, теге кыз әлбәттә теге яулыгын да салмас, чәчен дә күрсәтмәс. Ул бит син сайлаганда бәлки анарга блондинка ошый, или кара чәчле ошый. Ул бит ничектер әкрен аны шушы мәгълүматны кыздан сорасаң, кыз бит ояла, ничек инде мин дип әйтә алмый. Шунда бәлки дус кызларыннан гафу инде оялам, но мин иншалла теләгем кат'и, менә чәчләре ничек микән, холкы ничек микән, пешерә белә микән, утюкны кулында тотканы бар микән дип шушыларын әзрәк җыярга, сорарга, белешергә, һәм иншалла шунда Алла Тәгалә бәрәкәтен бирер. Инде мин искә төшереп үтәсем килә безнең хөрмәтле тамашачыларыбызга. Эфирда имамның сырып тапшыруы бара. Бүген бездә кунакта Мөхәммәдия мәдрәсәсенең директорының беренче урынбасары һәм инде әлбәттә Казаныбызның гаилә мәчетенең имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин. Без аның белән бүген никах темасына сөйләшәбез. Хәзрәт, инде алдагы сорау бик шундый күләмле сорау дип әйтер идем. Никах укытудан тыш
туй мәҗлеседә. Әлбәттә, хәләл туй турында сүз бара, оештырырга теләгән парларга ничегрәк эшләү хәерле. Мәсәлән, шундый чиракларны беләм. Никахны фақат вали һәм шаһидлар каршында гына укыйлар да, туйны туганнар өчен ир белән хатын булдык дип халыкка игълан итү өчен оештыралар. Шәхсән мин моның бер уңай ягын күрәм. Никахта хәзрәт Коръән укый, дуга кыла. Аллаһ Тәгалә һәм фәрештәләр шушы вакытта әлеге парга никах укый булып чыга бит инде, шундый зур вакыйга. Янда чәчләрен дә капламаган, теге чолкасыз, мин ямсыз дип инде, өстендә киемнәре булса да, куллары, аяклары, муеннары ачык кыз туганнар, апалар еш кына утыра. Фәрештәләр гаврат ачык җиргә килми дип әйтәләр. Монда никах укыла. Бәлки шуннан да дөресрәктер, никахны минимум кеше алдында уздырып, туганнары үпкәләтмәс өчен туйны аерым бинада хәләл итеп уздыру. Вагазлар, мөнәҗәтләр белән мәсәлән, анда да ярым шәрә туганнар булу ихтимал инде анысы, ләкин иң мөһиме никах үзе укылган бит. Ягъни никах укыла аерым гына җирдә, анда инде бәрәкәт бар, чөнки фәрештәләр керә дип әйтик инде. Чөнки гадәти халык килсә дә инде бу 70-лектәге шолкым гына ямсыз дип яулык бәйли, теге яулыкны да шуның шыңына бәйли, куллары, аяклары ачык кала, һәм менә бәрәкәт булмый дип курка безнең сораучыбыз. Шуңа күрә менә мондый версия дип әйтик инде, кичкенә генә җирдә никах, һәм инде никах туен аерым бинада. Гомумән, Аллаһның рәхмәте белән безнең халкыбыз әйтә, юрганга карап аякны сус. Бәлки барыбер бу яшьләрнең төрле хәлләре булырга мөмкин. Мәсәлән, беләбез яшьләрне кайсы юк, әти-әни без сездән акча алмыйбыз, менә үзебез ничек булдыра алабыз, шуны нитәрбез. Бәлки бу яшьләрнең шушы никахка гына акчалары җитәдер. Әмма теге зур табыннарны җыеп булмый, чөнки күпме гаиләләрне беләбез, кемнәр кредитларга батып, туйларны уздырыйк дип, күп кенә туганнарны, дусларны, артистларны җыялар. Аннан соң әле әти-әниләр шушы акчаны биреп бетермәгән, балалар инде тормыйлар. Алла сакласын. Шуңа менә иң беренчедән әлбәттә юрганга карап аякны суссыннар. Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә бәрәкәтен бирсен. Бәлки шушы зур суммаларны әллә кайлардан әҗәткә алганчы, ниткәнче, аны Алла сакласын, Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә бит, рия бөтен изге гамәлләрне яндыра, теге риядан булмасын. Менә бит абыйда шулай булды. Миндә дә ким булмасын, мин абыйны әле узыйм әле дип уздыручылар да бар. Алла сакласын, astagfirullah. Шунда бик сак булыйк. Бик сак булыйк. Һәр нәрсә мөмкинлеккә карап. Икенчедән, әлбәттә, ул гомумән совет чоры вакытында, чөнки элегрәк менә кыз өендә никахлар укылды дип, ул безнең гореф гадәтебез һәм кайбер җирләрдә ул сакланган, теге кыз нигезендә каян үскән, ниткән, анда никахын укып, аннары инде җигет якларында теге туйларын уздыралар. Совет чоры әзрәк кысып кергән, никахларны юкка чыгарырга тырышкан, хәтта кашып кына никахларын укыттылар. Хәзрәт, без бит айрым бүлмәдә утырдык, без хәтта мулланы да күрмәдек, безгә әби укыган, менә шундый бик күп җавапларын, сорауларын без ишетәбез, Алла Тәгалә сакласын. Ләкин кемнәр менә хатыңлый борчылмасын, чөнки галимнәрнең гомумән фәтвәсе ул вакытында, кашан дин ярамаган вакытларында, кашан никах катъи тыелган иде, ул вакытта ЗАГСта никах дәрәҗәсендә булган, чөнки шәһитләр дә ризалык та бөтенесе бар. Алла Тәгалә бәрәкәтен бирсен. Шуңа күрә әбиләребез, бабайларыбыз борчылмасын. Хәзер ничек инде, хәзер бит 90 ел бергә яшәдек дигән шикелле. Менә бу совет чорыннан соң аннары шул кызыл туй дип әйтәбез. Әмма туйга харам, ризык, шишәләр керде. Хәзер Аллага шөкер, гомумән Татарстаныбызда, Рәсәйебездә хәләл туйлар, хәләл тамада алып баручы, хәләл бөтенесе тырышабыз, ләкин кайбер туганнар, ну ничек инде сез буламы дип, әзрәк күңел күтәрергә кирәк дип, ләкин Аллага шөкер, без никахларда, туйларда күрәбез, аннары шул кешеләр әйтә, каралы, ансыз да бәйрәм итәргә була икән дип, үзләре гаҗәпләнеп, шатланып китәләр. Шунда әгәр дә мөмкинлек бар икән, әлбәттә, бу кыз өендә, бәлки анда әзме күпме кеше җыелып никахларын укытыгыз, мәчет
мәчеттә укытыгыз, ләкин төп безнең гореф гадәтне онытмыйк, чөнки менә аны безнең мөфтиләребез дә гореф гадәтләрен күтәрик, чөнки бөтен гореф гадәтләребез алар диннән алынган, алар тәртипкә, чисталыкка үндәгән. Шуңа күрә менә нигездә укыту ул бик яхшы гадәт. Хәзрәт, анда без бит җыя алмыйбыз, бәләкәй өебез, бәләкәй квартир, нишлик? Аннан соң менә мәчетләрдә укыта башладык, һәм мәчетләрдә банкет заллары да бар булды бит, кая килеп нитә алалар, хәтта аерым пешерүчеләр, аерым алып баручылар бар, теге зур туйларга әйләнде. Дөрес әйтә сораучы, бәлки менә никахта яулыгы да бәйләгән, харам теге бөтенесе ябык, харам җирләр күренми, шунда матур итеп укытып, фәрештәләр дә әмин әйтә, ләкин ул монда да, анда да гынах булырга мөмкин. Менә ул сорауны бирүче бит әйтә, имеш анда ярый, анда да без җәмәгать менә шушы гаурәт дигән әйберен, кашан минем хатыным чәчләрен чыгарган, башка ирләр шуны күрә, хатынга да, иргә дә гынах, караучыларга да, күрсәтүчеләргә дә гынах. Шуны онытмыйк. Хәзрәт, ничек мин инде менә матур киендем бит, әбиләребез гомер буе шулай йөргән, әбиләребез гомер буе шулай йөрмәгән. Сез совет шыр турында, динсезлек шыр турында кашан маналарын кистеләр, кашан юбкалар кыска булган, аның турында сөйләмәгез, без дин турында сөйлибез. Менә ул мәсьәләне әлбәттә мөмкинлеккә карап, әгәр дә икегә бүләләр, икегә бүлсеннәр, бергә бәйрәм итәләр, бергә бәйрәм итсеннәр, ләкин ул халал булырга. Халал бит ул ризык кына түгел, халал ул киенүдә, үзене тотуда. Мәсәлән, сәр түгел бит, без ашларга киләбез, ашларда укыттык, ниттек, без китүгә инде абыйлар кашан бу мулла китә дип уже теге папиросларын чыгарып, ниттек, мин һәр вакыт шаяртып әйтәм, менә здоровый образ жизни икән дип, теге алар да ояла, менә ул да булмасын, тәртип булсын, динне бозмаска. Мөмкинлек бар аерым, мөмкинлек бар бергә, ләкин ул шариат ягыннан, дин ягыннан харамсыз киенүдә дә, ризыкта да булсын иде. Хәзрәт, менә әйтеп киттегез, инде вагазлар, мөнәҗәтләр белән үтсә дә, теге халал итеп уздыру, аерым җирдә дип язган бит инде. Сез әйттегез, менә мәчеттә үткәреп була дип. Бәлки шуннан да кемнең мөмкинлеге бар, мәчеттә үткәрергәдер, шул зур туйны да бөтен туганнар белән дә инде иншалла туганнары мәчеткә ярым шәрә килергә барыр да ялар. Ул ягы да бар бит аны. Әлбәттә, Аллаһка шөкер, мәсәлән, шул ук безнең гаилә мәчетебез каршында без хәзер банкет залларын булдыруда күп мәчетләрдә ул бар. Килегез, уздырыгыз, иншаалла, Аллаһ Тәала кабул кылсын. Амин. Инде өченче сорауга күчсәк тә буладыр безнең хөрмәтле тамашачыларыбыздан. Мәһәр турында сораулар күп яңгырагандыр инде, ләкин бу сорау барыбер актуаль булып кала бирә. Билгеле, мәһәрнең минимумы бар. Мәһәрне мөмкин кадәр азрак сораган хатын-кыз хәерле дип тә килә. Ләкин шул вакытта күп кенә хәзрәтләр мәһәрне бик аз түгел, ә кияүнең мөмкинлеге булса, күбрәк сорага кушалар. Ягъни монда психологик момент килеп керә. Имеш ир-ат алар күбрәк көч, финанс, вакыт һәм башкалар белән инде ресурслар белән яулап алынган кәләшнең кадерен дә ныграк беләчәкләр. Һәм теләсә нинди бәхәсле чиракта талак дип кычкырыр алдыннан башта мин бит бу мөнәсәбәтләрне төзер өчен күпме көч, күпме акча керттем, ягъни вложился, дип инде яхшылап уйлаячаклар. Менә минем шундый сорау. Минеке түгел. Уртача керемле ир-аттан мәһәрне күпме сорау хәерлерәк. Монда йорт, фатир сорау турында сүз бармый, ләкин хөрмәт эше һәм бер пар алтын алка турында да түгел сүз. Кияү мәһәр бәясен ишетеп, бигрәк бу әрсез дә димәссен, ләкин кадереңне белерлек итеп, өлешен дә керсен өчен мәһәрне күпме сорау кирәк. Бәлки уртача статистикада бардыр бер төрле. Аллаһ Тәала разый булсын, бик мөһим, бик актуаль сорау. Нәрсәдән менә без бит имамнар, без теге Алла сакласын теоретик форматында да җавап бирергә мөмкинмез. Мәсәлән, үземдә дә бер кыз, өч малай, хәзер мин теге мәһәрне күбрәк сорагыз дип, кызым турында уйлап, кызыма яхшы булсын дип җавап бирергә мөмкин. Ләкин аннары улларым үсә, улларга бит авыррак булыр. Ул гадәтләребезгә карап. Менә без сезнең белән бик специфик вакытында, шушы совет чорыннан сын, менә
dinsizlikten sen әкрен biz гадәтләргә кайтабыз, шәҗәрәләрне барлыйбыз. Каралы әби шу хатлы анда 2 сыер, 1 ат мәхер сораган икән дип, чөнки ул элекке китапларда бөтенесе язылган, күпме мәхер, күпме әйбер, күпме нәрсә сораган иде. Аны без әйдәгез күтәрик, карыйк әле әби бабайларыбыз күпме сораган, ничек булган, ул даурда ничек совет чоры турында сүз бармы? Менә совет чорына хатлы, инкыйлабка хатлы ничек нәрсәләр иде дип шуны карыйк. Әйе, дөрес әйтәсез, менә мөмкинлеккә карап. Чөнки әгәр бу яшь пар, менә әле укыйлар, студент. Шуннан шушы җигеттән бу кыз миңа квартир бир, машина бир дип сораса, бу җигет ярата бу кызны. Әйе, ул ярар дип әйтергә мөмкин, ләкин кашан, ничек булдыра алмас. Бу кызны яраткач югалтмас өчен ул әллә нәрсә әйтергә мөмкин. Булдыра алырмы, юкмы? Әгәр дә инде ул үскән, хәзер инде 30 яшьтә, 35 яшьтә, аның мөмкинлекләре бар икән, әлбәттә аннардан уже теге күбрәк әйбер сорарга мөмкин. Ләкин киресенчә без һәр вакыт менә гадәтләргә кайтыйк, табыйк. Рәхмәт менә безнең архивларга алардан разый булсын, алар безгә ярдәм итә. Менә үз авылыгыздан, үз мәчетләрегезнән шушы мәчет книгаларын табып, архивларда карагыз әле, үз әбиегезне анда табып, каралы әбигә никах укытылар, шәһид шул булган, бу булган, мәхерне бу сораган. Шуны карагыз да, шул сезнең гаиләгезнең мәхере дип саналсын. Әйе, мәсәлән, без шит илләрне карасак, Мисыр, Египет. Анда сорый гадәткә кергән сорый торак һәм машина. Шул ук торакта алар торалар. Әйе, менә монда да сорау бирде бит, талак әйтү алдыннан, каралы хәзер бит бу квартираннан, бу коттедждан китәм дип теге уйлый, фикерли. Бәлки ул әзрәк тота торган. Ләкин без алдан менә күпме сорыйм микән? Әгәр дә миңа талак әйтсә, әтиләр менә без материалистик турында, теге акча турында шуны уйлап гаиләне карабыз икән, безнең гаилә гел акчага әйләнер. Гел акчага әйләнер. Менә мин сиңа мәхерне бирдем, син күпме сорадың, гел ул барыбер тәнкит итәргә мөмкин. Шуңа күрә менә ул мәсьәләне карагыз. Әлбәттә, шәриат ягыннан без аңларга тиешбез нәрсә ул мәхер. Алла сакласын, кайгы. Ирегез үлгән. Хатын үзе калды, балалар белән. Әмма әле декретта, әле эшләми, декретный әзгенә түлиләр, ничек яшәргә тиеш. Чөнки квартплатасы анда 5-6-10 мең булырга мөмкин. Балаларны мәктәпкә озатырга кирәк, дәфтәрләр алырга кирәк, әти юк. Әти вафат, ничек нитәргә? Менә шунда шушы мәхер, ул Алла сакласын, ләкин менә бу кайгы вакытында бу теге алтын парашют дип әйтәләр бит хәзер теге сленгта, менә шушы хатын кызның, гомумән гаиләнең инзы, әмма парашют форматында булган акча булып, Алла сакласын, әллә нинди нәрсәләр булса, шул акчага әзрәк торырлык булсын. Ләкин киләчәк турында шуңа күрә ирләргә дә менә сезнең аша итеп беребез дә гомеребезне белми. Бәлки иртәгә уянмыйбыз. Алла сакласын. Шунда мәхер булсын бу. Ничектер хатыным каралы вот монда әзрәк кенә мин акчаны җыйдым. Әйе, ул синең мәхереңме? Ул безнең акчабызмы, гаиләбезнең акчабызмы? Андый мондый хәлләр булса, син шушы акчага тор дип мәхер дә нәк шушынарга бәйле. Шушы үзе генә калуга ул торырга тиеш. Шунда менә хөрмәтле ирләр сорады икән, мөмкинлек бар икән бирегез. Мөмкинлек юк икән, матурым, әйдәле, мин чөнки 2 төрле мәхер бар. Бер төр ул нәк шунда ук бирелә торган, икенче төр ул сузыла торган. Әкрен биреп бетерә торган. Ярар, яхшы, мин әкрен, менә мәсәлән 5 ел эчендә шуны хәл итеп бетерермен дип, 10 ел эчендә хәл итеп бетерермен дип, шуны сөйләшергә, ләкин сөйләшү кирәк.
ну нәрсә инде хәзрәт сорыйм. Үзендә башында коттедж. Җигет инде каралып бу бик таквалы икән. Монарга бер балдак кына бирсәм дә җитә икән дип, үзенчә инде бу балдакларны карап йөри күпме бәясе. Шуңа күрә сөйләшәгез, оялмагыз. Гаилә кору алдыннан bütün менә сорауларны күтәрегез. Үзегез генә булмасын, әти әниләрегез дә утырып, бу безнең кызыбыз, яхшы, ярар, без ризалыгын бирсәк, кая торырсыз? Нәрсә ашарсыз, киендерерсезме, укырга мөмкинлек бирерсезме, безгә әти әниләргә кайтып хәлебезне белерсезме? Чөнки мәхр дә бик мөһим, ул чөнки никахның фаразы, ләкин мәхр белән бәйле башка әйберләр дә бик күп. Сөйләшегез. Үзем шаһид, менә бер никахта бер кыз бала дик шулай, инде никахта гына әйтерем күп сорамам, бер шылма дип, 5 кило алтын сорады никахта. Студентлар икесе дә. Җигет җылап торып китте инде, нишлисең? Менә каян студент 5 кило алтын бирсен. Менә без белән студент түгел, без дә бирә алмыйбыз. Ничәдер грамм әле. Грамм да бирә алмыйбыз. Менә кыз бит инде теге видеоларын карап, теге хозур ТВны карамыйдыр ул. Әллә нинди нәрсәләр карап, күп сорарга кирәк дип үзенчә күп итеп сораган. Бу җигет җылап китте. Мин никах алдыннан без бит сөйләшеп утырабыз шулай. Җегетләргә никах, кызларга никахлар шул мәхәрне аңлаткач әйтәм, сез самолетта сорый аласыз. Ләкин булачак ирегез бу самолетка утырып качмасын. Менә уйлап, фикерләп, әти әниләр белән сөйләшеп, шуны хәл итеп бетерергә. Аннары менә кайберләр бутый, безнең гадәт бар иде, мәхер дән тыш калым. Менә ул бит әти әниләргә бирелә, теге ничек нәрсәләр, кайбер гаиләләрдә ул калган, кайбер нәселләрдә калган. Гомумән ул дин таләбәсе түгел, ул теге гореф гадәтебез. Мөмкинлек бар икән, бирегез әти әниләрне бәхилләштерегез дигән шикелле, чөнки алар сезнең өчен кызларын үстерделәр, сезгә ышанып тапшыралар. Менә шунда кызыгыз да, хатыныгыз бик риза булсын, әти әниләр дә шат булсын, аны һәр нәрсә мөмкинлеккә карап. Хәзрәт, инде күз алдына китерик, безне карап утыралар, нәкъ менә 2-3 атнадан никахлашырга теләүче кешеләр ди. Без аларга менә хәзер сез әйткән теге кайбер сорауларны конкретно санап китик инде. Нинди сорауларга никах булганчы игътибар итәргә кирәк? Гомумән никах шартлары беренчедән, икенчедән менә сез әйткән торак шартлары, ризык шартлары, укыту, белмим, тагын нәрсә, гаиләдә киләчәктә нинди шартлар, нәрсәләргә игътибар иткәннән соң гына булды бер секундга никах дип әйтергә була. Гомумән бу дөнья һәм бу дөнья мәлгуна ди Аллаһ Тәгаланың турында ләгънәт астында. Аллаһ Тәгалә ләгънәт итте бу дөньяны. Ягъни бу дөнья пычрак. Бу дөньяда бар шайтан мәлгун ләгънәтуллаһ алейх, кайсы вәсвәсә итә, гаиләләрне юк итәргә тырыша. Һәм ул зур әйберләр аша керми. Ул вак әйберләр аша керә. Чөнки менә шул носкины искә алган идек бит, шуны белән күпме гаиләләр юкка чыккан. Менә психологик яктан без бит аңламыйбыз. Мәсәлән, ират менә ишек янында куйды икән, ул аны ташламады. Ул аны куйды. Анарга уңай менә киткәндә ул аны киеп китә. Юк, сез әйтәсез, вот монда булырга тиеш. Иратка аннан монда килеп, алып, анда утырып кияргә ират өчен уңайсыз. Менә bütün мәсьәләләрен сөйләшегез. Ин беренчедән исән саулык турында. Хәтта уялмыйча бер-берегездән шушы медосмотр кагазларын сорагыз. Алла сакласын, бәлки балага узалмый, бәлки башка нәрсәләр булырга мөмкин. Менә аны бер-берегезне тикшерегез, карагыз. Кан туры киләме, юкмы? Бөтенесен карагыз. Бәлки Алла сакласын, врачлар тикшергәч әйтерләр, җигет, сиңа 1 ел гына яшәргә калды бит, син бит 1 елдан соң үләсең, Алла сакласын. Менә уялмыйча тикшерегез. Сорагыз, шул бәлки психотерапевттан да справканы алыгыз. Чөнки менә күпме безгә шалтыратып, хәзрәт мине кыйный.
Ну ул бит менә теге башы сәламәт булган кеше хатынына кул күтәрми инде ул. Элек бабай да кыйнаган, кыйнамаган ул. Ух дип кенә әйткән. Бигә бу җитә инде. Бер Алла сакласын теге сала торган вакытларны искә алмыйк, әлбәттә ул зур гынах, ләкин менә шушы бөтенесен карагыз. Икенчедән кием мәсьәләсен. Мәсәлән, хәзрәт ул әйтте никахтан соң яулык кияр. Андан соң кийдеме? Риза булып барачакмын кебек инде бу. Хәзрәт әле менә әле булмады, ярар. Эшләрме, эшләмәсме, идә торырмы, эштә торырмы? Чөнки ират өчен игә килә дә, идә хатыны юк. Салават табы җырлый бит салкын шәйләре шәйшә дип. Менә Алла сакласын, шуны сөйләшегез. Кая торырсыз? Мәсәлән, булган бер хәл, Алла тәала сакласын, бабай дип әйтәләр безнең яктан, кызның әтисе квартирасы бар иде, ярар, анда торыгыз дип. Җегет бу күңелгә туры килми. Бу инде китик менә шунда сүзгә сүз тавыш күтәрелде, Алла сакласын. Торырлармы, юкмы? Әгәр дә бездә торалар икән, без инде кияүгә бер кашанда әйтмик. Харале, син ират булып минем өемдә торасың. Әйтә күрмик, әгәр дә үзебез кирттек икән. Әлбәттә, кияү ул аны да уйласын. Анда торабызмы, монда торабызмы, арендага алабызмы, нишлибезме? Бөтенесен сөйләшегез. Балалар булачак, балаларга исемне кем сайлар? Чөнки бер әни ябышып, юк, минемчә булсын, икенче әни ябышып, юк, минемчә булсын дип кем сайлар? Ахыргы сүз яшьләрнеке булсын. Ул вак дип хәзрәт нәрсә инде вак, ләкин бу вак әйберләр аша шайтан керә. Авылга кайтырлармы, бәрәнгә казырлармы, мунчага кирерләрме? Бөтенесен сөйләшеп утырып, башлап. Иртән бәлки ирегез бик иртә тора, хатын сынрак тора, ничәдә уянасыз, ничек бәлки менә бу бөтенесен сөйләшеп. Ир хатынны эшкә җибәрерме? Мәсәлән, укый әле кыз бала, укырга бетерергә мөмкинлек бирерме? Укыган өчен кем түләрме? Менә шушыларын уялмыйча сөйләшегез. Юк, хәзрәт, инде без бит нәрсә кая никах укытабыз. Гаилә мәчетендә, ярдәм мәчетендә, шугатлы кунак, без бер көн турында, хәтта бер көндә бер ничә сәгать турында әллә күпме сөйләшәбез, күпме уйлыйбыз, саныйбыз. Бу бер ярты көн генә, аннардан гомер турында сөйләшмәйбез. Менә шушы гомер турында да сөйләшегез. Инде хөрмәтле тамашачылар, без шунда бик мөһим мәсьәләләр турында сөйләшәбез. Инде хәзрәт мәхәр турында сүз киткән иде, безнең менә алдагы сорау шушы мәхәргә бәйле. Мәхәргә сәяхәт, хәтта хаҗ сәяхәте сорау дөрес түгел диләр бит. Никтер бик күп кеше һаман моны эш дәвам итә. Гыйлем җитмиме, инде хәзрәтләр аңлатмыймы? Хәзрәтләр бу безгә ни бит инде таш. Әллә мин белеп бетермәме дип сорау бирә менә безнең караучыбыз. Коръән укырга өйрәтүне сорауда мәхәр була алмый бит. Ягъни нәрсә мәхәр була ала, нәрсә мәхәр була алмый, тиздән әйтеп китсәк, инде вакытыбыз да ни кызгын чыгып килә. Гомумән, әлбәттә, танкитны әйтергә кирәк, һәм без танкитны кабул итәргә тиешбез. Мәсәлән, кайчан Алла сакласын, телевизордан хәбәрләрне ачсаң, анда бит гел үтерделәр, орладылар, тан нәрсәдер. Һәм мин аны үземә кабул итәм. Без хәзрәтләр әз вагазлыйбыз, әз әйтәбез, әз эшлибез. Шуңа күрә бу танкит та дөрес. Мәхәр ул материал әйбер булса, хәерлерәк. Ягъни менә ничек без аңлаттык, Алла сакласын, кызыбыз, Алла сакласын, хатыныбыз, Алла сакласын, әниебез үзе калгач, ул ниндер мөлкәт булырга тиеш, кайсы белән ултырыр. Менә мине Коръәнгә өйрәтерсең, мине хаҗга алып барырсың. Шунда бәлки хаҗга алып барырсың дип әйтмәгез. Әйтегез, миңа менә шу хәтле акча бир. Чөнки менә хәзер хаҗ күпме тора, шуны ул билгеле, менә шушы сумманы миңа бирегез. Сез бирдегез, ул аныкы, менә хатынныкы. Хатын тели хаҗга барамы, тели Марска эшәме, тели үзенә алтын әйберләр аламы, ул аныкы. Ләкин сез биргәндә ул бер материал кайсысын тотып әйбер булса, хәерлерәк. Шуны нитегез. Мәсәлән, сәяхәт булсын, ул бәяне
бәяне ярар, менә шу хәтле 1000, бу минем мәхәрем, сиңа син теләсәң нишләп бу акчам белән. Бездән ул чыкса ярый. Әгәр икенче төркем галимнәребез әйтә, материаль булмаган әйберләрдә ярый дип, ләкин менә карыйк. Чөнки төп максаты ул бер запас булып ятсын, һәм ничек бер абый өйрәтә, безнең яшьләрне, имамнарны да өйрәтәләр, Аллаһка шөкер. Сез дә тырышыгыз, әгәр дә менә мөмкинлек нәрсәдер теге 8 мартка нәрсә бүләк итим микән, бәләкәй булса да берәр алтын әйбер бүләк итегез ди. Чөнки сез барыбер картаясыз, китәсез, нитәсез, хатыныгыз калгач, менә шушы әйберләр сакланып, ул анарга яшәрлек булсын. Шуңа күрә материаль әйбер булса күпкә хәерлерәк, һәм гомумән мәхәрдән дә тыш хатыныгызга бүләкләрен бирергә онытмагыз. Монсы инде иншалла бүтән башка бер тапшыруда моны турында эшләп китербез. Бер-береңгә бүләкләр бирү турында. Бүген инде без саубуллашырга мәҗбүрбез, чөнки вакытыбыз чыгып килгән кызганыч. Штам хәзрәт монда килгәнегез өчен, җавап кайтарганыгыз өчен, әлбәттә сезгә Раббыбызның сәламе булсын, рәхмәте булсын. Саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, эфирда Имам Насыйров тапшыруы иде. Сезгә төшерәбез бүген бездә кунакта Казаныбыздагы Мөхәммәдия мәдрәсәсенең директорының беренче урынбасары һәм шулай Казаныбызның гаилә мәчетенең имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин иде. Раббыбыз аңашыннан да инетел ачкычлары бирсен, гыйлемнәрен тагын да арттырырга насыйп итсен һәм шушы студияларга кабаттан белән күрешергә насыйп булсын. Сез дә безгә сорауларыгызны җибәрә аласыз, экраннарда күрәсез шушы безнең электрон адресыбызны. Без иншалла сезнең белән киләсе очрашуга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.